Сәлем, дуслар! Телевизор каршына якынрак килегез тизрәк. Ак кагаз бит алыгыз, кара маркер. Ләкин әтиәниләрегездән рөхсәт сорап алыгыз. Төсле карандашлар алырга онытмагыз. Сез бит шаян рәссам белән. Бүген без сезнең белән бака ясыйбыз. Баканы ясау бик җиңел. Бары тик сезгә миннән калышмый кабатлап барырга гына кирәк. Кара маркер алабыз һәм ясый башлыйбыз. Башта менә шундый 2,5 түгәрәк ясарга кирәк. Аннан соң без аны зур түгәрәк белән тоташтырабыз. Аңлагансыздыр инде, ярым түгәрәкләр баканың күзләре булачак. Тагын 2 түгәрәк ясыйбыз. Чыннан да бака рәсемен ясау бик җиңел. Күзләрен әйбәтләп ясадыгызмы? Уртада ак нокта калдырып, кара төскә буйыбыз. Бакалар алар бик шаян җан ияләре. Алар сикерергә, суда йөзәргә һәм кич белән җырларга яраталар. Әйдәгез әле, шуңа күрә без көлеп торган бака ясыйк. Булдымы? Хәзер борын тишекләрендә ясап куйык. Әгәр дә без баканың зур күзләренә кірфекләр дә ясап куйсак, ул бөтенләй сөйкемле булыр. Менә шулай. Искиткеч. Баканың реакциясы бик тиз, шуңа күзләрен зуррак итеп ясыйк. Хәзер баканың гәүдәсенә күчәбез. Ихтибар белән минем арттан кабатлагыз. Гәүдәсе белән бергә аягын да ясарбыз. Менә шулай. Я ничек? Булдырдыгызмы? Хәзер тагын да ихтибарлы булыгыз. Без сезнең белән баканың артка аякларын ясыйбыз. Барсын да дөрес итеп эшләсәгез, менә шундый матур бака килеп чыгар. Әгәр дә синең бака минем бакага охшамаса, борчылма. Һәр рәссам үзенчә эшләргә ярата. Без бит әле өйрәнәбез генә. Баканың өстенә шундый түгәрәкләр ясыйк. Ул шепшин бакага охшады. Безнең бака әзер. Әйдәгез, ул суга чумганчы, аны буяп өлгерик. Маркерны алып куябыз һәм яшел карандаш алабыз. Бик тырышып буй башлыйбыз. Бакалар елга буйларында, күлләрдә һәм сазлыкларда яшиләр. Безнең илдәге бакалар зарлы түгел. Яшел төсләре аларга чирәм арасында качып калырга ярдәм итә. Кай вакыт бакалар күренми дә, син аларны ишетәсең генә. Дип төне буе җырлаганнары ишетелеп тора. Башын буя бетерсәң, ашыкмыйча гына гәүдәсенә дә күчә аласың. Менә Амазонка кебек елгалар янында бик куркыныч һәм агулы бакалар яши. Курыкма! Безнең бака агулы түгел, ул тик шаян, шул гына. Менә шулай итеп без шаян, ям-яшел бакалы булдык. Хәзер сары карандаш алабыз да баканың калган өлешләрен буяп куябыз. Күзләрен сары төскә буйыбыз. Һәм һәр баканы үзенчәлекле итә торган тапларын да сары төскә буйыбыз. Бик матур килеп чыкты. Борын тишекләрен нинди төскә буяк икән? Аны без шәмәхә төскә буярбыз. Кая утыра икән безнең бака? Елга буенда микән яки сазлыктамы?
Бүген безнең бака күл буенда утыра. Ничек инде ул су өстендә утыра дисезме? Ул судагы төнбоек өстендә утыра. Менә күрәсезме? Сез дә төнбоек чәчәкләрен ясый аласыз. Кояш та чыккан. Бака кызынырга чыгып утырган ахырысы. Рәсемдәге яңа детальләрне инде хәзер безгә буй башласак та була. Күлне буяр өчен зәңгәр карандаш кирәк булачак. Бака күл уртасында утыра. Су зәңгәр төсле. Булдырасызмы? Ашыкмагыз, бик матур килеп чыгачак. Карандашка да каты басмагыз, җиңел хәрәкәтләр белән кәгазь буйлап йөртегез. Рәсемегез дә пөхтә һәм чиста булачак. Зәңгәр карандаш тоткан килеш, әйдәгез әле без болытларны да буяп куйыйк. Рәсем инде әзер диярлек, тик чәчәкләр белән кояш кына буялмаган бит. Ашык яшел төс белән төнбоекларны буйык. Безнең бит кояш күл артына төшеп бата башлаган икән. Шуңа күрә аны әйдәгез кызгылт сары төскә буйбыз. Бакалар инде безнең тиздән җырлый башларлар. Менә нинди кызыклы шаян рәсем барлыкка килде. Минем белән булганыгыз өчен рәхмәт. Ә мин шаян рәссам сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.